أحب الوفاء الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Misal için ederiz alık bank aytam. Mesela bir günde bank bizning yanına keldi. Aytam, sizni biz soyladık bütün kişiler arasında. Sizga fursat beramiz. Asqa, aqsha saqlana turgan yerga tushasizda 2 soat bo'yi narsa tilisiz, shuni ishlaysiz desalar, nishar biz bekanmiz. Яры уйлап карагыз, соңында бу кыссага кайтырбыз Алла берсә. Аллаһ субханаһу ва тааля безгә Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям аркылы безгә шундый мәгълүмат бирә. Искәренә төшеп китәм. Иза канна аввалу лайлатан мин шахри Рамадан суфидати шаятин ва марадатул джин. Рамазанның беренче төне белән көчле булган шайтаннарны багауга утырталар. Ва гулликат абвабун нари фалам юфтах минха баб. Cehennem ишекләре ябыла, һәм берсе дә ачылмый. Ва футихат абвабул җанна фалам юглат минха баб. Җаннат ишекләре ачыла да, һәм берсе дә ябылмый. Ва юнади мунади я багиял хайр aqbil ва я багия шар aqsir. Һәм әйтелер, я изгелек теләүче, игелек теләүче дәвам ит. Я явызлык теләүче туқта инде, аны қылма. Валиллахи уқтақау минан нари ва залика куллу лайла. Һәм бу айда җәһәннәм уты газабыннан котылган Аллаһның куллары булачак. Ул котылу Рамазанның һәр төнне булачак. Аллаһ субханаһу ва тааля безгә бик зур ниъмәтләр бирде. Ләкин шул ниъмәтләр арасында без аларга игътибар бирми торган ниъмәтләр бар. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Ниъмәтани магбунуна фихима кафирун минан нас, ас-сихха вал фараг." Кешедә ул гел оныта торган 2 Аллаһның ниъмәте бар. Ул саулык, сәламәтлек һәм буш вакыт. Яңа көн белән Адам баласына мөрәҗәгать итәләр. Я Адам баласы, мин синең өчен яңа көн. Кыямәт көнне мин синең шаһидың булырмын. Соң игелек кыл һәм иртәгә мин ул игелектә шаһид сиңа булырмын. Мин бит бүтән кире бер кайчан да кайтмам. Көн килде, кетте, кире кайтмый. Сагат бар, кетте икән, кире ул сагат шулай кайтмый. Шуңа күрә бер хадис бүлегеше шундый матур сүзләр әйтә: "Я кеше ди, я Адам баласы, син көннәрдән торасың, чөнки һәрбер узган көн белән синең тормышың да уза бара." Инде Аллаһ субханаһу ва тааля безгә менә шул гыйбадәтләрне, менә шул Рамазан аен индерде. Инде күп көннәр узды. Рамазан биткәнчә кадәр 3 төн калды да 4 көн, кардәшләрем. Инде биразна калды, әйдә кулларымны төшерәм, бер нәрсә эшләмим дигән фикер хата фикер булачак. Чөнки менә шул тагын калды бит 3 төн һәм 4 көн. Менә шул алардан файдаланырга тагын да кирәк, тагын да күбрәк. 100 метр җигергәндә инде соңгы адымнарны тагын да көчрәк җигерәбез түгелме соң? Монда да изгелекләр арасында күбрәк менә шул соңгы метрларны узырга кирәк безгә. Тагын нәрсә эшләргә була, искә генә төшерәм. Сөннәт гамәлләр әҗир савабы буенча фарыз намазның әҗиренә ирешәләр. Шул дәрәҗәгә җитәләр. Фарыз гамәлләр тапкырланалар. Духа намазы бар. Истигъфар кылу. Сөннәт намазлар. Моннан тыш, әлбәттә, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кем Аллаһка инанып һәм савабын аннан өмет итеп кадр кичәсен гыйбадәттә уздырса, ул кешенең гөнаһлары гафу ителә."
Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям шулай мәгълүмат шундый безгә бирә: сезгә Рамазан айы килде. Бу айда 1000 айдан да хәерлерәк булган кичә бар. Бу кичәдән мәхрум булган кеше барлык изгелекләрдән мәхрум булыр. Моннан бары бәхетсезләр генә мәхрум буладыр. Ахмад бин Ханбалдан килә, Муснада. Ләйләтул Кадр хайру мин альфи шаһр. Мөгләгән айлардан ул төн яхшырак. Санап чыгарганда саны беләсез 83 ел. Садака шул көнне бирдең икән, 83 ел буе садака биргән шикелле. Намаз укыдың икән, 2 рәкъәтне булса, 83 ел буе шул намазны укыган шикелле аҗр савабы языла. Әлбәттә, бәлки Кадр кичәсе булгандыр инде, бәлки. Ләкин 3 төн бар бит әле. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям шундый матур сүзләр әйтә. Һәр бер төннең соңгы өлешендә Аллаһ беренче күккә төшә дә һәм әйтә: "Гафу сораучы, мин аны гафу итсен өчен бармы?" Булса, Аллаһ Тәгалә гафу итә. Миннән берәр нәрсә сораучы, мин аңа җавап бирер өчен бармы? 3 төн, 4 көн, кардәшләрем. Әле вакыт бар. Әле тырыша алабыз. Кышны җыярга кирәк. Әлбәттә, кемнеңдер йокысы туймады, йоклыйсы килә. Кемнеңдер хәле бетте инде. Таравих намазларында кеше әзәя бара. Ләкин менә шул соңгы көннәрдә дә без көч җыеп уздырсак, Рамазаннан соң йөрәкләребезгә ләззәт хисе киләчәк, Аллаһ бирсә. Чөнки бу изгелекнең ахыры, изгелекнең нәтиҗәсе, изгелекнең авырлыгы китә һәм ләззәт ягы кала. Шуның турында маска кирәк. Аллаһ субханаһу ва тааля Куръан-ы Кәримдә биразна иманы булган кеше булмаган кешеләрне шелтәләп җибәрә. Ва хум ястарихуна фиха раббана ахриҗна. Раббыбыз безне моннан инде җәһәннәм утына кергәч, безне моннан чыгар һәм без элекке кылган гамәлләрне кылмыйча салих, игелекле гамәлләр кылырбыз. Нәъмәл салихан, гайра аллази кунна нәъмәл. Безне чыгар моннан, изгелек кылырбыз, кайтырбыз, тырышырбыз. Аллаһ әйтә: "Авалам нуаммиркум ма ятазаккару фиһи ман тазаккара ва җаакум назир." Абыз сезгә искә төшерергә теләгәнгә искә төшерерлек озын гомер бирмәдекмени? Фазуку фама лизалимина мин насир. Сон газапны татыгыз, залимларга ярдәм итүчеләр юк. Куръан 35-нче сүрә 37-нче аят. Ибн Кафир моны безне аңлатып җибәрә. Шул аятны. Ягъни сезгә дөньяда тормыш юк идемени? Аллаһ Тәгалә сезгә вакыт, җитәрлек вакыт бирмәдемени? Әгәр дә сез Аллаһның аятлары белән файдаланып, нашул тормышта игелеккә, һидаяткә басмадыгыз икән, димәк, һич тә бер качан басмыйсыз. Ләкин икенче яктан, әгәр дә адам баласы Аллаһ субханаһу ва тааля итаат итеп яшәсә, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям хәбәр бирә: "Кала иза дахала ахлул джанна аль-джанна." Инде җәннәт әһелләре җәннәткә кергәч, ва ахлун нари нара, җәһәннәм әһелләре җәһәннәмгә кергәч, нада мунади я ахлал джанна, аларга мураҗаат итеп әйтелер: "Инна лакум индаллаһи мау'iдан юриду айюнҗизакумуh." Аллаһның сезгә карата бер вәгъдәсе бар. Аны сезгә җиткезмәкче була. Шул вакытта җәннәт әһелләре әйтерләр: "Ма хуа, нәрсә ул? Алам юсаккил мавазинана?" Ул безнең мизаннарыбызны авыр кылмадымыни? Ва юбаййит вуҗухана, безнең йөзләребезгә нур, безнең йөзләребезне нур итмәдемени? Ва адхална аль-джанна, һәм җәннәткә кертмәдемени? Ва наҗҗана минан-нар, һәм җәһәннәм утыннан сакламадымыни? Шул вакытта фаюкшафул хиҗабу анху, Аллаһ белән җәннәт әһелләре арасында булган пәрдә юкка чыгар. Фаянзуруна иля ваҗһи азза ва җалла, һәм алар Аллаһка
карарлар, Аллаһны күрерләр. Валлази нафси биядихи ма а'тахумуллаху та'ала шай'ан ахабба илейхи мин назари илейхи. Минем нәфесем, минем җаным кулында булган зат белән ант итәмен дип Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям. Менә шул җәннәт әһелләргә аларга ягымлырак, ләззәтлерәк, Аллаһка караудан башка бер нәрсә булмас. Ягъни иң зур дәрәҗә, иң зур ләззәт Аллаһка карата карау. Кыямәт җәннәттә Алла бирсә. Шуңа күрә, кардәшләрем, шунда бер кызык нәрсә бар. Ике кеше башка шәһәргә киттеләр. Эшләргә. Берсе 500 мең эшләп кайтты, икенчесе миллион. Менә кайсылардан без булырбыз микән? Аллаһ Тәгалә безне эшкә җибәрде бу дөньяга. Кире кайтканда миллион булыр микән бездә? Яисә 10 сум булыр микән? Бүгенге көндә үзебез сайлыйбыз. Шуңа күрә, әгәр дә теге банк белән дигән мисалга кайтсак, теге банкир 2 сәгать биргән шикелле, Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә менә шул фурсат бирде бу дөньяда. Менә Рамазан айы. 2 сәгать түгел, 3 төн дә 4 көн калды. Тагын да гыйбадәттә ныграк гыйбадәт кыл, ихлас күңелдән. Бәлки менә шул төндә без сезне белән җәһәннәм утыннан котылган кешеләрдән Аллаһ бирсә булырбыз. Чөнки әле фурсат бар. Әйдәгез, кардәшләрем, көҗиеп, тагын да күбрәк гыйбадәт кылыйк. Ниятләребезне чистарып, һәрбер кылган гамәлне Аллаһ ризалыгы өчен кылыйк. Чөнки нәтиҗәсе илля җиңеллек, илля изгелек, илля әҗр савап, илля бу дөньяда бәхет тән башка бер нәрсә дә булмас. Субханака Аллаһумма бихамдик, ла илаха илля анта астагфирук. فأهل الوفاء كلو